Назыйф Абдуллин спортка сигез яшендә килә. Спорт залындагы тәүге адымнарын ясауда һәм киләчәктә инде сәламәт яшәү рәвешен гомерлек юлдаш итүдә тренерның роле бәяләп бетергесез, ди ул. Бүген үзе дә тренер буларак Нурлатнефть НГДУсыз футбол командасы белән шөгыльләнә. Һәр кертелгән гол өчен бөтен җаны белән сөенә белә. Зур футбол матчларын караганда тренерларның ничек борчылуын күзәткәнегез бардыр. Назыйф Абдуллин да үзен шулай тота. Буравик спорт залына секциягә йөрим инде, тренер Бирюлин инде безнең. Элек ул иң яхшы футболист инде. Бик авторитетный кеше иде Нурлатта. Элек республикада да уйный инде. Хәзер яшьләр, яшьләрне тренировать итәм инде. Бер-ике группа балалар бар. Бер якта НГДУ командасы тренеры мәш килсә, икенче якта көндәш АТП командасы өчен Марат Хәмидуллин җан атып торды. Һөнәре спорттан ерак булса да, ул беркайчан да спортсыз яшәмәгән һәм аңа мәхәббәт уятуда Нурлатның танылган тренерларының өлеше зур дип белдерә. Шунысын да әйтик, физкультурачы көнендә ул район һәм шәһәр башлыгы Мактау кәгазенә лаек булды. Безнең опытный тренерлар бар бит инде, Нәзиф Нуриевич, Шугаев, Никитин Юрий Анатольевич. Менә шушындый тренерларда безнең көрәшчеләргә кызыксынып, халык, балалар яшьли шушы футболга, физкультурага керергә тырыша. Бу бик зур бәйрәм ул безнең халык өчен. Безнең элек-электән физкультурада безнең үземнең якташ, безнең якташлар Яктыкүл авылындагы да безнең бар физкультурниклар, Советлар Союзының кандидат мастер спорты Саддаров Расих Салихович, Саттар лыжалар чабулар буенча, лыжалар буенча кандидат мастер спортлар бар. Саттаров Ханиф Салихович тоже шундый ук шулар исәбенә керә. Гайнуллин Фәнил Сәлимҗанович бик безнең атаклы батырыбыз инде. Вот. Менә шундый кешеләр булганда яшьләр күбрәк омтылырлар иде физкультурага, тагы да күбрәк омтылсыннар иде. Физкультурачы көне спорт ярышларына бай булды. Футболчылар туп артыннан йөгергән арада мәйдан тирәли җиңел атлетика белән шөгыльләнүчеләр кросс бирде. Физкультурачылар көненә район шахматчылары да чакырулы иде. Алар да бу көнне сәламәт яшәү рәвешенә кушылды. Я считаю, шахмат тоже. Шахмат уйнау да спорт ул, беренче карашка гына җиңел күренә, бик киеренке, авыр көрәш дияр идем мин. Трудная борьба. Бәйрәмдә районда физик культура һәм спортны үстерүгә күп көч куйганнар район һәм шәһәр башлыгы, яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы мактау кәгазьләре белән бүләкләнде. Өч тренерга Физик культура һәм спорт отличнигы дигән мактаулы исем бирелде. Шуларның берсе, шәһәрнең икенче мәктәбе физик культура укытучысы Борис Борисов. Оно мобилизует на еще большие, как говорится, Бу исем бирелү безне спортны үстерү өстендә тагы да ныклап эшләргә ымсындыра. Яшьләр, балалар спортка килсен иде. Спорт ярышларында күбрәк командалар катнашса, бик әйбәт булыр иде. Спорт ярышларында тирләп-пешеп көч сынашкан һәм ярыш нәтиҗәләре буенча мактау кәгазьләре белән бүләкләнгән район спортчылары бәйрәм азагында тәмле пылау белән сыйланды.